Темабызны дәвам итеп, Әлмәт шәһәрендә дә туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышланган мәдәни чаралар уза. Татнефтьнең профсоюз комитеты оештырган концертта төрле телләрдә җырлар яңгырады. Һәр тамашачы үз халкы музыкасын, композицияларын туган телләрдә ишеттерде. Мөрәҗәгать иттек шушы шагыйрә һәм иҗади төркем Эльмира Җәлилова белән эшли торган артистларга мөрәҗәгать иттек һәм алар белән килешү төзеп, менә бүгенге кичәне аларга халыкка тәкъдим итәбез. Үзебезнең профсоюз әгъзаларына, Татнефть һәм Таграз системасында эшләүче профсоюз әгъзаларына тәкъдим итәбез һәм күрсәтәбез. Ул мин уйлыйм, һәрбер шушы залга килгән кешенең йөрәгендә утны кабызып, халыклар теленә мөнәсәбәтен дә үзгәртеп, аның интересен дә кузгалтып җибәрергә йөрәгендә шушы җанына.